Исәнмесез, сез адымнарына башлыйбыз. Студия Сәрия Хабибуллина. Бүген безнең программада. Сөт базарында кем ойнай, ни өчен базар шартларында жирле җитештерүчеләрне субсидия белән генә тирәп булмаячак. Бу беренче ратта күп сөт сатучы шәхси хуҗалыкларны яклау, саклау. Кибетте булган 30-40% наценка бу әлбәттә инде сатып алучының кесәсенә бик катысуга. Татарчаның куллану дәйләсе арта. Минем дустым Марк Кирхнер татар телен укыта һәм татар телен дәреслеген әзерли. Инглизләргә татар теленән тылмаш нигә кирәк? Зур шәһәрләр авылларны йота, 40 чакыры урбанизация һәм шарасыз агломерацияга Татарстан авыллары җавап бирә алырмы? Авылның уртача средний яше 58.8. Билдән түбән сүрәтләр, бизнес аңнәрәтләр, үзенчәлекле календарлар клиент йөрәгенә ничек юл сала? Иң беренче кызларга фотосүрәтләргә төшергә әйткәч, бүтәнсе оялып калдылар. Үрдәкле ыек башлар модага керә, исергән кышлар модадан чыкмый. Атланы гаҗәп хәлләре кадакта. Зур икътисадтан башлык, илнең сөт продукциясе базарын бәяләр тетрәтә. Бу хәзер Россиянең 50 төбәгендә шулай. Җитештерүчедән сатып алу бәясе кисәк төште, кибетләрдә сөт ризыклары кыйммәтләнде. Татарстан илнең иң күп җитештерүче төбәге буларак аны беренче булып сизде. Бездә һәр 4-нче литр сөт шәхси хуҗалыкларга туры килә. Сыер асрап акча эшли башлаган авыл кешесе ике ут арасында. Акчасы юк, әтерлекне ашатырга кирәк. Мөһим мәсьәләгә карата фикерен Рөстәм Миңнеханов җиткерде. Президент тәкъдиме буенча ярдәм күрсәтеләчәк. Тик бу да ил күләм проблеманы йомшарту гына. Ни өчен федераль дәрәҗәдәге базар уеннары иң беренче гади авыл хезмәтчәне кесәсенә суга? Бу хакта Ләйсән Сабирова. Хабиб Рахмановларның абзарында декрет чыра, сыйрлар бозаулый. Сыйрның сәте телендә, ә гаиләнең кереме сыйрдан булгач, бу айда акча янчыгы сизерлек юкарган. Җәй көне ойына 80 мең акча алып бардым шушыларда. Менә сөт бәяләре теге елны 22-23-тән биргәннәре. Быел 17-гә әнә калдым. Асап бик күп жоғалтабыз инде. Декабрь гыйнвар айында сөт бәясе дә төште. Бу Россиянең 50 төбәгендә шулай. Финанс югалтулары һәр төбәктә төрлечә. Марилда бәяләр уртача 3 сумга төшкән, Чувашияда 23 сумнан 13 сумга калган, кайбер районнарында бөтенләй 8 сум. Татарстан ким дигәндә 5 сум югалтты. Әмма бәя төшү Татарстан авыллары икътисадында аеруча нык сизелә. Сөт бик күп җитештерелә. Без иң күп сөт җитештерә торган субъект былтыр 1,8 млн тонна сөт җитештерелде. Аларның инде 500 мең тонна шәхси хуҗалыкта булса, калганы зур предприятияларда. Районнарда бәя төрле. Әлегә иң югары бәя Мамадышта литры 19 сум, Әлмәт Бөгелмә Чирмешендә 18 сум, әле бер айлык кына литрын 22 сумнан саткан Балташлылар да хәзер сөтне 18 сумнан җибәрә. 21 районда бәяләр 16-17 сум арасында ук тирбәлә. Буга Чүпрәлдә 15. Трейдерлар безнеңчә арадашчылар югарырак бәя тәкъдим итә. Иң түбән бәяне Самара һәм Ульяновск өлкәләре трейдерлары куя. Авыллардан җыеп алган сөтнең майга әйләнгән мизгеле бу. Бирдә сөтне җыялар да эшкәртәләр дә. Проблеманы менә шушы кибеттән җыеп башларга да кирәк инде. Бүгенге көндә супермаркетлар бик күбәйеп, электрик базарларда сөт сатылса, 15% наценка белән бүгенге көндә бик зур сәүдә үзәкләре барлыкка килә. Җитештерүчедән алар үзләре ничек китү аларга кирәк, ничек аларга файдалы шулай сатып алалар. Инде кибетте булган 30-40% наценка бу әлбәттә инде сатып алучының кесәсенә бик катысуга. Бу мәсьәлә буенча президент үз сүзен әйтте. Он должен работать правильно, понятно. Посредник нам не нужен. Трейдер настоящий, да, нужен. Если с хозяйств молоко трейдер закупает и куда-то это, ну это прокладка, чепухой не занимается. Трейдер должен закупать и отправлять. И мы должны договориться этому трейдеру помогать, но он должен держать ту цену, которая справедливую цену, которая должна быть. Акча кадерен белгән фермерлар арадашчы белән эшләмәй, монда инде шәһәр янында яшәгәннәре та. Сөт төшү, конечно, фермерларга начар инде. Үзем саткачтым, минем өчен аның ние юк. Мен нишек нинди бәя белән саткан, шул бәя белән сата. Бәясе төште, җитештерү күләме саклана. Кибет киштәләрендә продукция киресенчә кыйммәтләнә генә бара. Бары естественно монополиялар, монополистлар, кайсылары сөтне перерабатывать дитә, кайсылары сөтне тапшыра икенче ниләргә, регионнарга. Шуңа күрә монда мин күрәм шундый меж монополистический әйтик сговор. Беренчедән вот әлеге вакытта төшерергә,
Икенче мәртәбе ул тагын төшергә тиеш февральның азагында, мартның башында сөт арткач. 2009 елда ашкартучыларның сүз куешуы нәтиҗәсендә терлекчелек тармагы бер тетренде инде. Маллар саны кискен кимеде. Монополиягә каршы көрәш идарәсендә быел зурдан кубып тикшерә башларга мөрәҗәгать итми икән. Дөресрәге алар юк дәрәҗәсендә аноним хәбәрләр нигезендә эшләмиләр. Мониторинг алып барылмый. Җавап итеп фермер һәм крестьян хуҗалыклары берлегендә инде дүшәмбе көне УФАСка рәсми хат юлларга исәплиләр. Казанның сөт комбинаты яңа хуҗалар канаты астында яңа көч белән эшли башлады. Эшкәртүчеләр бакчасына таш ату нигезсез түгел диләр, әмма аларга кагылмый. Башкалар кырыс сөт хисабына бәя белән уйнаса, алар бары тик җирле җитештерүчеләр белән генә эшли. Тәүлегенә 120 тонна сөт эшкәртә. Снижение оно безусловно присутствует. Бәя төшү бар, әмма беренче чиратта әзер продукцияга кырыс сөт, май һәм сырга күпләп сату нокталарында 30%-ка кадәр бәя төште. Бу җитештерү өчен сөт күп кирәк булган продуктларга туры килгәнгә шимал бәясендә дә шагылды. Чит илләрдән арзанлы шимал кертелү факт. Беренчедән Россия куллана торган күләмнең җитмәгән 18% читтән кертелә. Икенчедән сентябрь-октябрь ноябрь айларында Россиягә Беларусь аша контрабанда юлы белән зур күләмдә кырыс сөт һәм май кертелү ачыклана. Транзит белән Казахстан һәм Киргизиягә китергә тиешле булса да, җирле комбинатларда утырып кала. Татарстан үз җитештерүчеләренә терәк әзерли. Гадәттә июльдә түләнә торган субсидия февральгә күчә. Президент белән килешелде, традицион бирә торган менә шул акчаны 360 миллион сум күләмендә февраль аенда халыкка җиткерергә, ләкин күпмедер анда үзгәреш кертелә. Бу беренче ратта күп сөт сатучы шәхси хуҗалыкларны яклау, саклау ягыннан инде. Түләүләр бер тапкыр һәм мондый тәртип буенча башкарылачак. Бер сыйр асраучыларга 2000 сум түләнәчәк. Ике баш булса, һәрберсенә 3,5 мең сум. Ә 3 һәм аннан күбрәк мал тотучылар һәр баш исәбенә 4 мең сум алачак. Зур күләмдә җитештерүчеләр дә читтә калмаячак. Литр өчен 3 сум акча бирергә исәплиләр. Бу тәкъдим әлегә хөкүмәттә карала. Әмма хәл төбәкләр кеше белән генә җайга кертерлек түгел. Я лично отправил запросы и письма. Шәхсән мин сөт тармагын алып барган вице-премьер Аркадий Дворковичка, авыл хуҗалыгы министры Александр Ткачевка рәсми мөрәҗәгать яздым. Шуннан соң берникадәр хәрәкәт башланды. Сәбәпләрне ачыклау бара. Сөт базарында бүген контрольгә алынмаган хәл күзәтелә. Әгәр дә үз базарыбызда үзебез генә кайнасак, сөт бәясе тотрыклы булыр иде. Әмма читтән кул сузу намуссыз көндәшлекне китереп чыгарды. Ә бу иң беренче чиратта аскы звено, гади авыл кешесе кесәсенә суган. Лейсан Сабирова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Акча юклык без хәзер сөйләячәк хәлне дә катлауландырмагае. Бу атна Татарстан стат уйланырлык мәгълүмат җиткерде. 2006-16 еллар арасында республиканың авыл халкы 45 мең кешегә кимегән. Зуррак бер авылда 1 мең кеше яши дип алсаң да, 45 торак пункт буш калган дигән сүз. Аксубай, Мамадыш, Буа, Чүпрәле, Нурлат, Чистай районнары тиз югалта халкын. Капма-каршы хәлдә күзәтелә. Бөектә, Улайыш, Питрәч, Яшел үзәндә яшәүчеләр арта гына. Шундый уңай тенденция Алабуга белән Әлмәттә дә. Күрәбез, халык шәһәргә күченә яисә шәһәрләргә якын. Зур һәм көчле икътисадның икенче ягында торган күренеш дип бәяли моны белгечләр. Бу бөек күченешне туктатып булырмы? Иң мөһиме кирәк моны туктатырга. Урбанизация, агломерация, шоросизация арасындагы аерманы Гүзәл Әлимова эзләде. Мамадыш районының Усали авылы җирлеге Казаннан 130 чакрым ераклыкта урнашкан. Җирлек бүген 6 авылны берләштерә. 6 авылга 1200 ләп кеше исәпләнә. Чагыштырмача зур авыллар. Халык бүген бердән ничек яши, ничек көн күрә? Без менә үзебез сораштырып карарга булдык. Төш вакыты, урам тутырып өлкәннәр җомга намазыннан кайта. Сүз авыл язмышы турында. Авылның уртача средний яше 58.8. 15-20 картлар үлделәр. Гүлем шундый бер бала туды. Элеккеге 4 колхозны берләштерүче инвестор да бүгенге көндә бер генә мал да юк. Фирмада бер генә баш малы да юк. Бер нәрсә калмады. Хәзер безнең сыер савучыларыбыз Мәшрәк дигән авылга менә Рыбный Слобода районының элекке Кызыл Йолдыз районы. Шунда чыгып эшлиләр. Ул арада Мамадыштан Балык Бистәсе районыннан сыер саварга йөрүчеләрне дә очраттык. Мына 8 кыз, 1 сутлар үсәлиләр, Мәшрәккә сыер саварга йөрибез 3 тапкыр көненә, акчаны вакытында бирәләр. Нишләп яшьләр авылда калмый? Бу сорау хәзер күпчелек авылларны борчый. Басу эшкәртәсе килми аларның. Тырма-тырмагыз килмей, без бит җир кешеләре. Урыннарыгызга басыгыз әле, даша әйдә. Күрше тирәдәгеләре белән чагыштырганда бу авыл иң эшлеклесе. Эшлек кешеләре байтак. Лена Бачкова ире Володя белән хәзер шушы каралты курасында 14 баш терлек асрый. Төп табышлары ит һәм сөттән. Җәен 160 литрлап сөт тапшырдык диләр. Үзеңә эш таба белмәсәң, авылда да яшәп булмый.
Без инди бикуптенен бир унилелек маллар тута башлагани, хам мене бу 2 йыл ишинде без саум сыйрнын рабызны ун башка житкердек. Анын үстіна біз аулар 4 танала біз бар. Бол мишкесінен ук білінеділер бид. Анын қопқасынан ук бол қыртлары қоршылы. Рафаил Әтхамовның 100 баш қырты бар. Умарташы қыш күні де йықламай. Қыртларын солқында шушында көшірген. Отна сайын хәлләрін біліп тұра. Хәр вақыт қаракетті бол қырты бір қошында йықламай. Әмі мұнды еш әр кімнің де қалінен келмей, ауылда өз бизнесін жәйілдірушілер бары бір көп түгіл. Бүтін күші де бұлдырамай, өз үшін ашырға үшін кей аңыр тәуекелік керек, аңыр оқша керек, аңыр озмы көпі шығымдар керек. Бүгін Усали жерлігіндегі 6 ауылда 1200 кіші есеплене, әм шуларының 200-гіне ауылларында ішілей. Газы кірген, суы кірген, юлы бар, урамнары түнне яп-яқты, шартлар тудырылған ауылда. Ешлер ялқау? Йол қауды бейті ол мотор сөз түгіл. Нешіктір мені физик іштен, ауыр физик іштен кету, қошу, мені мен әні шулай деп етірейм. Балаларға да қайтып жүрір жер керек бейді. Аларды да қайтасылары келе ауылыны сағынағылар. Дүрт ұл үстірген Анны Төте 9-ші дейсесін вақласа да шәхерге көшіп туған негізінің тәрізелерін қодақларға тілемей. Тек ауылда олар кібік ос қалған енді. 12 ертінің 6-сындағына кіші еші. Бір-бірсіне тіреліп тұрған Албай жерлігінде Усалиға қорағанда да хәл қотлаулырақ. Орташа бір 10-15 жылға шағыстырып қалаған 764 кіші болған дабыштың. Икінші елда, 2002 елда, қазір 330 кіші еші. Ауылда ешлер қолырға шүк бейді. Шүн ауылда ешлер қол алмай. Бірнеше ел ішінде Апас районында ауылда еші үшлер соны 2000 кішіге кемеген. Бұқақта район советі сессиясында кеше сөйлештілер. Әгерде ұсылығы болмаса, конечно, районда ауылдарда кіші қолмай. Шошуок тема тәтіште де көтерілі. Районда ұзған ел 372 кіші өлген. Ә 146 бәбей туа, 2 топқырға азырақ. Болған ешлеріні мұнда қалдырып, ғайлы құрып, бала тудырып, өстерге деген ниетленшілерге керек. Міне бүгінгі ғылава Рамис Хатып шәйтті, врашылар жетті бітмей біздің дей. Біз врашыларыны өзі бізге шақыртып алыр үшін, өзі бізге ешлеріні кері, бізден ұқитырған ешлеріні қойтарыр үшін, үрт салырға есәплей бізді. Әлігі Дәулет статистика комитеті соңдарына көз салық. Сыңғы 10 елда ауылларда ешәушілер саны 45 мінге кемеген. Ақсубай, Буа, Шүпрәлі, Мамадыш, Нұрлат, Шистайда айыруша сезілі. Халық саны артқан районларда бар. Бейіктау, Әлмет, Алабуға, Ешілізен, Лайыш, Петреш. Көргенігі шәхер яны районлары. Урбанизация шәхерләшінің ең ашық мисалы бұл. Юллар бар, мәктеплерінің биналары бар, инфраструктура бар, интернет ішілі, ләкін кіші жоқ, кішілер жоқ. Балалар тумай, мына ол проблема, хар ауылда іш болмағач, яш ғайлелер ауылда қалмайлар. Татарстанда қазір 3000-нен артық ауыл бар, оларда 912 мін кіші яши. Ауылларда халық саны ілікті кемеген. Совет шырында келешегі жоқ деп қайбір тұрақ пунктларын бірләштірелер. Қазірінде техника, технологияларда ауылларын ұйыта. Элек, әгер де сен анда бір 60-70 техника іштеген болса қожалықта, бүгінгісі күні 6-7 трактор. Енді тағын 12 елден республикада ауыл халқы 15-тен алып, 30%-ға қадар кемеешек деп фаразды білгішілер. Бітін иқтисад зор шәхерлерде болашақ. Ауыл есе тире яқтағы районларыны өзіне тартып тұрушы өзек болып ұйышашақ. Аны агломерация деп отылар. Экономикасы, социалы, висіші, транспорт системасы, жыл қадар бірлеша, что любой точка сандағы яшаючы кішілерді, алар шул агломерацияның бүтін оңайлықларын көріп яшылы. Міне Қазан көршісі Лайыш районы Қымлы Қауал ауылы. Шәхерге тіреліп ұқтыруға қорамастан, халқы елден ел арта. Бұл шәхерләшінің екінші белгісі. Кіші мегаполистан ирақ болмаған орынға көшіне. Бәлкі көшмес дейді, әмі аны мұнда іш орынлары білен тәтмін етелер. Демек шәхер янындағы ауылларына кіші бизнес тірей, іш орынларын бұлдыру, агломерация хәм урбанизация шартларында ауылыны сақлап қалуының бірінші алымы. Қауалсыман шәхер білен ауыл арасында иқтисады бейләніш болырға тиішті белгішілер. Мұнда нендейдер заводта, фабрикада түзіп болмай, шул өз ішіңіне, нендейдер өз ішіңіне жайлап, ол болсын мұ ауыл құжалығында желек жеміш өстіру ме, ол болсын мұ тірлігі асырау, ол болсын мұ башқа нендейдер қазір бейт производство мини цехлар ашу дейсің мұ. Республикада бұйыл тұрмыш шартларын яқшыртуға юнәлтілген 38 программа шлеешек. Оларының көбісі ауыл жерліклеріне қоғыла. Ауылларда шартларыны шәхерлікіне қорағанда да яқшырақ итерге, хәм шушы программаларыны қолануына кеңірек жейілдіру бұрышы қойыла. Хәм бұл бүгін стратегик мақсатқа өрілі.
Гузель Алим, Александр Лабанов, Данил Филатов, Ренат Сафин, Йоңағасыр каналы. Хазыр атнаның башқа йоңалықларына қысқаша күзету МММ Плюсқа көшебіз. Рустам Минханов, Қосан вертолетлар заводы коллективына яңа генераль директор Юрий Пуставгаровны тәкъдим итте. Моңар шул Күмертау авиаюшмасының идараши директор вазифасында эшлей. Президент Қосан заводы алға таба да Россия вертолетлары системасында алдыңғы предприятие булыр деп ышана. Мы окажем максимальную поддержку. Я еще раз хочу сказать, что вертолетный завод – это очень важно для экономики нашей республики, для нашей страны. Фарид Мухаммедшин, юстиция министрлыгының юмгалпа утрышында, районарда қобыл тілген койбер нормати фактларының федераль законларға қоршы келуін искартты. Нәтиже бұларақ, ришвачылыққа юл ашылу ихтимал. Если бы это не прокуратура выявляла, а после принятия, получив этот нормативный документ, зарегистрированный в реестре, проанализировала бы Министерство юстиции Республики Татарстан и превентивно приняла бы меры. Алексей Песошин, қысқа уақытлы елда, премьерышке 5 февральда шығашақ. Ильсурметшин возрождение тұрокомплексындағы 3-4-мың біріншісінде яши башлаған хужаларыны қытылады. 2016 жылының мойында бұл майданыны фоннан алып, Бриз түзіш компаниясына берділер. Бұшлықты әлігі юрт қалқып шыққан 346 ғойлы шында яши башлай. Беремся дальше за оставшиеся дома, но которые вас уже не касаются, слава Богу. Татарстанда юлда йөргәндә телефон аркасында аварияга эләгүчеләр һәм үлүчеләр арткан. Бу атнада республиканың ЮХИД идарәсе узган елдагы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады һәм баш инспектор Ленар Габдрахмановның чыгышында телефон гаджетлар темасына аерым урын бирелде. Моңарчы бер кайчанда бу мәсьәләне шулкадәр җитди күтәргәннәре юк иде. Социаль челтәрдә туры эфирга чыгу, руль артында СМС җыю, сөйләшүләр. Узган ел Яшел Үзән юлында үз үлемен туры эфирда күрсәткән кызны хәтерлисез микән? Әлбәттә, ул аны күрсәтер өчен төшерми үзен, әмма бу гамәле юл һәлакәтенә тәрә. Уйланырга мәҗбүр. Тетерган соннар бар. Юлда телефоннан сөйләшү аварияга эләгү ихтималын 4 тапкырга арттыра. СМС язганда хәлакәт ясау ихтималы 6 тапкырга күбәяк. Ә карашны мониторга яки башка бергә күчерү юлны 4 секунд ярымга ихтибарсыз калдыра. Атнаның башка яңалыкларына яңа мәгънә өстәп, Кодак сәхифәсе, модага ярим дип көлкегә калма, гимнның җинесләргә яраклаштырылуы һәм кышларның кышта бәйрәм итеп алуы. Сүз Данил Сафаровка. Исәннәрмесез? Яратам мин соры массадан нишектер бераз айрылып тұрған кишелерні. Мене көптен түгел Давос форумына бүтін дүнияның иң зур түрәләрі жиылған жерге Канада премьер-министры Биг Шеп Ұйықбаш білән келді. Зәңгәр Наскида нинди соры түрткілер икен деп жинтікләбірек қарасалар, ути-пути, урдәк бәпкәләрі икен. Канада премьері нәрсе ашаған да нәрсе тартқандыр білмейм, әмма езі Биг Шат иді. Татарстанның ата коммунисты Хафиз Мирғалимов да сұры массадан біраз айрылып тұрыға болған буатнаны. Уфада узған партиядашылары ұшырашуына ол өзіншәлікле кием хәм ойыншық айу баласы білән келген. Мирғалимов бу айуны президентлыққа кандидат Грудининға бүләк итті. Әшалладағы бір ер жиһазлары кибетендә кандидатларға үз бүләкләрен ясағаннар. Мында Геннадий деген диван, Вольфович шкаф купесы һәм Ксения деген мендәрләр сатыла. Тик менә ни ішіндер Володя деген бір генә жиһазда юқ. Канада яңалықлары премьер-министрның үрдәк бәпкәләре белән генә тамамланмай. Шушы көннәрдә илнең гимнында нибары бір сүз үзгәртелде. Патриотлық сенің улларыңда деген юлны хәзер патриотлық барыбызда да деп жырлау мәслихәт. Имеш улларыңда деп жырлау илнең башка җинестәге кешеләрен кимсетә. Хәзер гендер ягыннан қарағанда бар да гадел, бар да тигез. Бу гимн 1980 елда ук иҗат ителгән. Уйлап карагыз, илнең хатын-кызлары 40 елга якын изелеп яшәгән. Нәрсә тарафыннан деген бит әле, илнең төп музыкаль символы тарафыннан. Бу хәбәрне ишеткәч, узган елгы хәл искә төште. Франциядә шахматларны аклы каралы итеп түгел, ә кызыллы зәңгәрле итеп эшләргә тәкъдим иткәннәр иде. Имеш, ак фигураларның беренче, ә караларның икенче булып йөрүләре кемнәрнедер кимсетә. Ярый әле кызыллы зәңгәрле итеп үзгәртмәделәр. Булай булса, зәңгәрләр үпкәләр иде. Новосибирский шәһәрендә кышлар исереп йыгыла башлаган. Әйе, бу шаяру түгел. Орнитологлар фикеренчә, барысына да жылы һава торышы гаепле. Агачларда күздән калган җиләкләр жылыда әши башлаган. Шул әшегән миләш фәләннәрне ашап, урман чыпчыклары исерә ди. Агачлардан йыгылып-йыгылып төшәләр имди. Ә
Әбу сауда ерті түбінде қышлар айыруша көпләп қырылаймыш. Исірік баштан күзгі сыман пиялағы келіп бәріләміз кіннәр. Күлкі де қызғанышта. Әмі нәрсәдір ішлерге керек бет енді бұ қышлар білән кішілер. Әлі язын баш түзәтірге сұрап ері башлаулары бар бет. Сау болығыз. Башка вакыйгаларга. Бу атнада татар тилин зурладылар. Ул төрки тилләр арасында беренче булып Oxford Dictionary сүзлегенә кертелде. Аны кулланып, бер мизгилдә татар сүзенең инглиз теленә тәрҗемәсен белеп була. Һәм киресенчә дә. Сүзлек 2015 елда дөньядагы 100гә якын тел ресурсын бер урынга туплау өчен төзелә. Хәзер ул базада безнең телдә бар. Халыкара дәрәҗәгә чыгу өчен бу нинди мөмкинлекләр ача? Ни өчен инглизләр аны шулай күтәрәсең? Фикерләрне Гүлназ Сәйфетдинова барлады. Oxford Dictionary сайты ничек татар телен табарга? Менә сөздікні сойлағыз дегенге басабыз ба? Міне шушында татар деп жиябыз, міне татар сөздігі келіп шығады, хам ашы татар. Татар бите ашла, татар тілді бите. Шул рәвешле татарчадан инглишчәге һәм инглишчәдән татарчага 25 мең сүзнең тәрҗемәсен карап була. Оксфордның глобаль телләр проектына республикада булдырылган сүзлек тестелде. Казан университетының филология һәм мәдәни багланышлар институты тел белгечләре аның басма вариантын 2014 елда чыгара. Проект турында ишеткәч, Оксфорд сүзлеге базасына тәкъдим итәләр. Бу сүзлекнең шушы системага кертеп, дөнья күләмендә танылу алуы, татар телен шушы сүзлек аша пропагандалау бүгенге көндә безнең зур бер казанышыбыз дип уйлыйм. Оксфорд университеты вәкиле Джуди Пирсел татар бүлегенең телне белүчеләр белән тыгыз хезмәттәшлектә ясалуын белдерә. Проект телләрне үстерү һәм саклауга этәргеч буларак дөньядагы 100гә якын тел ресурсын булдыруны максат итеп куя. Безнең программага татар теленең дә өстәлеүенә шатланам һәм горурланам. Татар теленең бай һәм күп кырлы тарихы бар. Һәм бу телдә бүген 5 миллионга якын кеше сөйләшә. Ләкин башка телләр кебек аның киләчәге басма һәм цифрлы форматтарда булырга тиеш. Татар теленең абруен арттыра, кызыксыну булуын күрсәтә. Бу сүзлек чит илләрдә яшәүче татарлар өчен генә түгел бит. Электән чит ил вәкилләре татар теле белән кызыксынган. 1918 елдан Берлин университетында татар тілі оқытылған 10 ел дауамында. Соңырақ, ана Готхольд Вайл деген ғалим оқытқан. Соңырақ, ана Николас Поппе деген профессор оқытқан. Йоханнес Бенсинг. Қазіргі күнде менің достым Марк Кирхнер татар тілін оқытты, һәм татар тілін дәрісілігін әзірлей. Гисен университетында, айма? Ол Европада қызықсыну, университеттарда қызықсыну зур. Көңілге рәхәтлік бере, құлаққа рәхәтлік бере, һәм енді бізге нендедір шушынды юл білен бару мүмкінлігі де бар екен, шушы юлларына сайларға, шушы юллардан файдаланырға керек өзі біздің тілі бізіні таныту, аның дайрасын кеңейту мақсатында ішілі мүмкінліклері бар екен деп. Глобаль тілдерге кіру тіліні дүния жемәғатшілігіне тарату деген сөз. Нендігіне форматта қолданылса да, ненді адым ясалса да хупланырлық ғамәл. Бұл сөзліктен көп мүкші файдаланашаға енді екінші мәселе. Әлігі адымлар, әйтек, Оксфорд университетіндегі болған әлігі проектта, әмінде біздің ғалимдар, академия тарапынан ясалған адымдар да алар хешексіз татар тіліне ішлеешекләр. Оксфордның глобаль тілләр ресурсында анда сүзлікіне орнаштырылмай, анда күн сайын яңартылып бара мәгълүмат. Демек, сүзлеккә керу белән эш бетми, ул даими булачак. Ә инде июнь айында Индиана университетыннан белгеч килүен көтәләр. Шиһабетдин Мәрҗани әсәрләрен инглиз теленә тәрҗемә итә башлыйлар. Гөлназ Сәйфетдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Без икътисад дибез, сату алу, пиар һәм тагын әллә нәрсәләр. Татарстан предприятиеләре үз товарын тәкъдим итүнең үзенчәлекле алымнарына күчә. Бу атнада Чаллының кран ясау заводы яңа эротик календарь чыгарып гаҗәпләндерде безне. Автокала предприятиесе берничә ел рәттән үз хезмәткәрләрен ярым шәрә килеш фотога төшереп, календарь бастыра. Алардан күреп, башка оешмаларда үз товарына игътибарны үзенчәлекле формалар белән җәлеп итә башлады. Айгөл Бадретдинова берничә зур оешма мисалында шундый календарьларның бизнес өчен отышлы якларын ачыклады. Видеодагы кызларга карасаң, алар Чаллының кран заводында эшләүчеләр түгел, ә шын модельләр диярсең. Җәйнең иң эссе көннәрендә барган фотосъемканың берничә мизгеле бу. Оста фотограф, дөрес куелган ут, баш әйләндергеч костюмнар, урыны белән костюмнарсыз да. Һәм кышка шундый үзенчәлекле календарь әзер була. Мондыйларны компания 2007 елдан бирле чыгара. Инженер Елена Авдеева проектта 2-нче ел рәттән катнаша. Чисто по-женски, да, это интересно. Каждая девушка любит. Миңа хатын-кыз буларак та бу шигаль бик ошый, күңел ачу чарасы буларак кабул итәм. Быел календарьда хатын-кызлар ир-атлар ролендә, алар көчле затлар урынына ялга чыга. Әмма заводта эшләүче ирләргә дә роль табыла. Я там играл или как роль ученого изображал.
Менің бірнеше ел ілік қотнашқан бар еді, онда ғолим болып түштім. Әмінсінда швабыры тұтып, ижи іштырыға тұры келді. 5000 тираж билан бастырылған календарь партнерларға торатылған енді. Шынысы өзіншелікле фотоға түшкен 48 завод қызметкерінің бірсінде бұ үшке көндіруші болмаған. Істеме қызықсындыру шаралары да қоралмаған. Өзілері қоршы келмей. Тупас, қаты металл дүниясының да нәфис бұлы алуын көрсетірге тіледік дейлер. Шыннан дамыды қызлар орнына кран рәсімлері болса, бұ календарьге бұрылып қораушы да болмасы еді. Күтілмеген идеяның шәппиар компания болуын яқтыртқышлар жетіштіруші Lidl компаниясы да көптен обайлап алған. Оларының календарьларында ұд жайланмалары орнына шәре қызлар. Креатив деген әйбір бизнеска оңай тәсір ете. Ғадәти календарь ішләсәк, біз кіндәшләребізден бірнешіктә айрылмайбыз. Ә бұлай ықтибар арта, біздің продукция білән қызықсынушылар арасында ирләр күп бит. Крандар заводынан ортта қалмайлар, яқтыртқышлар жетіштірушілер де фотосъемкаларға өз қызметкерлерін жәліп итә. 2016 жылда биредә эшләүче қызларны календарьға төшергә дип бірнеше көн рәттән күндерәләр. Фотографны күрсәтеп, костюмларын күрсәтеп, әкрен генә кызларны инде шунда йәләштердек ие төшергә фотоларға. Бірнеше көн сөйләшергә туры килде, фотосы баштан оялдылар, безнең кызлар бик оялшан, ләкин матур. Қызлар шыннан да матур, әмі компания бұйыл шығарған календарда олар йоқ. Оның қарауы қойнар пәрәмеш кібік міне мұндай фотосүретлік календарлар торалды. Компания мұндай оригинал идеялерге бірнеше езінің сум оқша бөлі бірі, әм бұ фойдаға ғына дейлер. Еш қына матур тәннәр оқшешлерге ғына түгіл игілікілі ғамәлләр башқарға да ярдәм етә. 2015 жылда Қазанның зоозаботы хәрәкәте мәсәлән менә мондай календарьлар шығарды. Шәрә тәнле ир егет һәм қызлар песи һәм этләрне тотып төшкән. Һәрбер битендә хайваннарны яҡларға тәргән фәлсәфи фикерләр. Ходай песине кешенең юлбарысыны сыйпап ҡарарға мөмкинлеге булсын өчен яратҡан. Кешенең ишен кеше, кешезләргә ярдәм итү теләге ни ҡәдәр көчлө булу белән үлчәнә. Кімдір шул рәуішлі ертсіз қолған хайуанларға иқтибарны жәліп ете, кімдір кіндәш компанияларыны ұзарға тұрша, заманасы шундай. Башқаша жәліп етуі қиынырақ. Ярым шәрі қызлар шиналар жетештірушілерінің календарларында орнала. Хәр бір зур компанияда продукцияны өзіншәлікле етіп тәқдим етерге сәләтлі креатив кіші табыла. Партнерларға таратылған мұндай календар хеш шексіз предприятия турында іске түшіріп тұрашақ. Езімлі календарларға заказларда көбейген хәзір ниндилерін ғана ясамайлар. Дус туғандарының туған күндерін ескертіп тұрушылар ғайлә фотосүретлерін қолланып ясалғандары бар. Һәркімнің өз идеясы. Телевидение қызметкерлері телевизион жиһаздар жетештіруші компанияларда еш қана оригинал календарьлар тәқдим етә. Оларның бірнешесі біздің телестудия диварларын бизи. Мұнда бар да рамкада. Матур һәм шыннан да қызықлы эшләнгән календарь бер кайчан да тузанланмый, ул һәр вакыт үзенә иғтибарны җәлеп итә. Төрле предприятиеләр эшчәнлеген исәпкә алганда, ул әле потенциаль клиентларны да җәлеп итә. Без дә читтә калмаска булдык, менә шушындый гап-гади телевизион съемкалардан бер мизгелне чагылдырган календарь бите ясап карарга булдык. Елмай! Айгүл Бәдретдинова, Марат Сәйдгәрәев, Ринат Сафин, Ишат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге шулар бу атнаның төп вакыйгаларына күзәтү иде. Киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән-сау булыгыз.